Dilber Bulatova, Бию, birinchi кисәк. 82 яшьлек кешене нәрсә белән шаккаттырып була? Бер нәрсә белән дә. Шулай да мин бу чакыруны алгач, әллә нинди өметле бер хис кичердем. Кулына дөнья әйләнә сәяхәт юлламасы килеп ләккән яшь егет хәлендә калдым. Мине юкса нибары үз туган авылыма саумысыз авылдашлар бәйрәменә чакыралар иде. Мин инде дөньяның ачысын да, төшесен дә күп күргән. Үз урынымны тапкан, тормышымнан канәгать үк диярлек бер пенсионер карт идем. Инде бик карт булсам да, мин алда караңгы, авызын ачып җир куены гына көтеп торганлыгын аңласам да, бу хактагы күңелсез уйларны уйламаска, алардан качарга тырыша идем. Шуның өчен мин көн буе нинди дә булса эш белән мәшгуль була идем. Һәм моның өчен һөнәрем дә уңай иде. Фәндә бит башка өлкәләрдән аермалы буларак яшь буенча чикләүләр юк. Иртәнге 5-тән кичке 10-11ләргә кадәр вакытны тутыру минем өчен әллә ни кыен түгел иде. Мин эшләгән фәнни институт нефть табу юнәлешендә тикшеренүләр алып бара. Нефтьчеләр алар ярлы яшәми, фән өчендә акча жәлләмиләр. Шуңа күрә диссертацияләрдә якланып тора, конференцияләрдә гөрләп үтә. Минем исә берничә аспирантым бар. Гыйльми советта утырам, рецензиялар язам, үзем дә мәкаләләремне журналларга җибәрәм. Кызык өчен дип конкурсларда да катнашкалыйм хәтта. Әнә кабинетка кемдер кирип килә. Мактанып булса да әйтим әле. Миңа бит 82 яшым тулган көнне үземә аерым бүлмә бирделәр. Айгөл икән. Рим Җәләлиевич, саумысыз. Ай гафу итегез, Рим Җәләлиевич. Мин кичә килә алмадым, авылга кайткан идем. Көтү көне бер көнгә алга күчкән. Калырга туры килде инде. Ну түтәй даеш син, дип сүгеп ташладым тегене. Син бит аспирант. Син институтта куна төне ятарга тиешсең. Синең уеңда бары фәнни эшең генә булырга тиеш. Атна азагы җиткән саен тотта авылга чап. Нинди галим чыга ди синнән булай булса? Аны тавыл дигән сүзне оныт. Я, ярар. Карыйк, нинди биек фикерләр язып алып килдең тагын. Айгөл чыгып киткәч, өстәлнең иң астагы яшерен тартмасыннан бер калын папканы алдым. Авыл дигәч, тагын күңел кымырҗып китте менә. Кызыкайны сүксәм дә, мин аны аңлый идем. Чөнки мин үзем дә күңелем белән һаман авылымның аерыла алмаган шепши татар малае идем бит. Мин инде дөньяның бик күп рәхәт кызыкларыннан мәхрүм кешемен. Хәтта гомер буе тарткан тәмәкемнән дә аерылдым. Шулай да гел генә үзенә чакырып, үзенә тартып торган бер шөгылемнән һаман булса да арына алмый җафалана идем. Бу папкада минем яңа шигырьләрем ята иде. Һәм алар барысы да элеккеләре кебек үк авылга багышланганнар. Аларны мин эштән җилләбрәк киткән чакларымда, әбәт сәгатендә яки иртәләрен, эшкә әле беркем дә килеп җитмәгән чактамы, соңыннан калыпмы язам. Хатыным моны белә һәм мине шелтәләп туя алмый. Кемгә кирәк синең ул шигырьләрең, кем укый аларны? Үз улларыңда укымый бит. Җитмәсә китап чыгарам дип акча түгәсең. Бакча өенең булдырын эшләтер идең лучше. Минем хатын 100 мәртәбә хаклы иде. Минем элегрәк шигырьләремне профессиональ шагыйрьләргә күрсәтеп караганым булды. Атнабай аларны укыгач булай диде. Син, Рим, әгәр 20 яшеңдә күтәреп килгән булсаң, буларны без синнән менә дигән шагыйрь ясаган булыр идек. 40 яшьлек кешедән шагыйрь ясау мөмкин түгел хәл. Мин әнгәмне никадәр генә ихтирам итмим, бу сүзләргә шанасым килмәде. Муста янына киттем. Аның белән бик озаклап сөйләшеп утырдык. Шуннан дуслашып, аралашып йөри башладык. Әмма мин аның әдәпле генә әйтеп дәшми калуларыннан шуны аңладым. Чынлап та, миннән чын шагыйрь чыкмаячак иде. Минем шигырьләрем гәзит битләре тутырып басылмаячак, дәүләт нәшрияты китапларымны чыгармаячак иде.
Мин әле шуннан соң 1-2 пьеса да яздым әле. Ләкин аларны да театрда куймадылар. Артык туры язгансың диделәр. Шуннан мин шигырьләремне үзебезнең институтның типографиясендә китап итеп бастыра башладым. Рәсемнәре дә үземнеке. 1 айлык пенсия жәлмени? Аның каравы йөрәгем януларына бер дәва. Азмас тираж белән булса да 12 китап бастырдым шулай. Аларны дусларыма, танышларыма өләштем. Туган районның мәдәният бүлегенә алып кайттым. Авыл мәктәпләренә, клубларына таратыгыз. Бу язганнар бар да безнең як кешеләре хакында дидем. Тексе генә чырайлы бер түтәй утыра иде. Бер сүз дә әйтми алып калды. Нишләткәндер китапларны. Әйе, минем улларым ул китапларны укымый иде. Алар Уфаның иң көчле мәктәбендә белем алып, Мәскәү университетын бетереп, кандидатскийларын яклап, берсе Америкада, берсе Канадада вузда укыталар, гаиләләре бар. Аныклар инде татарча гына түгел, русча да белмиләр иде. Елына я 2 елга бер кайтып китәләр. Күрергә дә өлгерми калабыз үзләрен. Әйе, алар безнең заман кешеләре түгел. Алар без кичергәннәрне кичермәгән. Шуңа күрә минем авыл хакындагы шигырьләремне никадәр тырышсалар да аңлаячак түгелләр иде. Алар өчен вакыт та башкачарак агамыгайын. Ватык кулар басы тартып, күрше авыл базарына соңгы кәҗәләренең итен сатарга барган карт картинәләрнең кичергәннәре алар өчен бер фантастик хикәя, кеше шанмаслык әкият кенә. Юк, мин ул көнне бер яңа шигырьдә яза алмадым. Теге чакыру кәгазе шатлыкларга артык шатланып, кайгыларга бик үк кайгырып бармаган күңелемне шактый алгысыткан иде. Мондый чакыруны мин элегрәк өмет итми түгел идем. Ни дисәң дә, төшеп калганнардан түгел безнең фамилия. Минем 2 никәш, шулай ук галим затлар, алар да фән докторлары. Бер кандидат кына чыкмаган авыллар була, ә без бер гаиләдән 3. Типшегебез хәрби майор, сеңлебезнең генә гомере кыска булды. Кабре авыл зиратында. Авылыбызда нинди дигән? Шыр урман эчендә утырган барлы юклы 10 йорт. Мәктәп 8 чакрым ераклыктагы күрше авылда, клуб та шунда, почта, идарә дә. Шул без укыган мәктәпнең китапханәсенә китаплар кертеп чыккан идем. Укырга керергә җыенган балалар өчен файдасы тиярдәй техник белешмәләр, әсбаплар, үземнең китапларны бер кайтканда шундагы стендтан үзебез хакында укыдым. Якта журналист район гәзитендә язып чыккан. Күңелем тулды. Әйе, мин чит кеше түгелмен бит авыл өчен. Түгел. Авыл минем гомер буе йөрәгемнең иң түрендә йөрде. Сылу мәгъшукага яшерен гыйшык тоткан егет шикелле, аңа мәхәббәтем сүрелү белмәде. Һәм мин мәгъшукамның йөзенә кызыллык китермәдем кебек. Авылдашлар ни әйтер, ничек карар дип яшәдем. Авылдашларның миңа нинди гызыры төшмәсен үтәргә тырыштым. Бу чакыру әллә кайчангы хәлләрне хәтергә төшереп җибәрде. Мин көтелмәгән хәбәрләрне сагаебрак, шикләнебрәк кабул итәм. Кайчандыр көтмәгәндә килеп төшкән шундый бер чакыру язмышымны 40-ка үзгәртеп җибәргән иде.